Татар яшьләрен берләштерү юнәлешендәге әлеге зур мөһим чараны уздырулары өчен бүтән дөнья татар конгрессына, бүтән дөнья татар яшьләре форумына ихлас рәхмәт сүзләрен җиткергә телим. Туган телне, мәдәни тарихи мирасны саклау һәм үстерүдә милли мәктәбебез аеруча әһәмиятле урын тота. Шуңа да ул дәүләт һәм хакимиятнең бүтән дәрәҗәләрендә үзенә аерым игътибарны сорый. Соңгы елларда милли мәгариф өлкәсендә шактый күп эш башкарылды. Туган телдә белем бирә торган оешмалар ишекләре булдырылды. Милли мәктәпләр кадрлары белән тәэмин ителде. Федераль белем бирү стандартлары нигезендә этнорегиональ белем эшчәнлеге эшләнде. Идарә итү системасы төзелде. Моңа карамастан, киң җәмәгатьчелек белән, бигрәк тә яшьләребез сезнең белән берлектә тиз арада хәл ителәсе мәсьәләләр дә шактый. Милли мәгариф мәсьәләләре очрактан очракка гына, ниндидер сәбәпләргә бәйле рәвештә генә үсә алмый. Ул бездән эзлекле һәм әтрафлы эш таләп итә. Шуларны исәптә тотып, без 2030 елга кадәр милли мәгарифне үстерү концепциясен әзерләдек. Аны әзерләүдә галимнәребез, мөгаллимнәребез дә киң җәмәгатьчелектә катнашты. Концепцияның төп юнәлешләре булып милли мәктәпләр өчен кадрлар әзерләү һәм квалификацияларын арттыру, белем бирү программалары, укыту методик, дидактик материалларны яңарту, фәнни методик ярдәм күрсәтү, идарә итүнең нәтиҗәләрен арттыру һәм камилләштерү кебек мәсьәләләр тора. Концепция якын арада Татарстан Республикасы хөкүмәте тарафыннан расланырлык ышанабыз. Бүгенге көндә киләсе 5 ел эчендә аны тормышка ашыру буенча план төзелә. Республикабызда дәүләт программалары нигезендә милли сәясәткә телләрне саклауга кагылышлы даими эшчәнлек дәвам итә. Әлеге дәүләт программаларында чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребезгә ярдәм итү юнәлешендә дә бик күп чаралар каралган. Россия Федерациясының мәктәпләрен укыту методик әсбаплары белән тәэмин итү, татар теле укытучыларының белемен күтәрүдә ярдәм күрсәтү, татар мәгариф көннәрен уздыру, татар яшьләре өчен тел өйрәнү лагерьларын булдыру, оештыру, рус теле һәм татар теле әдәбиятыннан халыкара олимпиадалар үткәрү һәм башка күп кенә чараларны санап үтәргә мөмкин булыр иде. Бүгенге көндә Татарстан хөкүмәте белән 72 регион, министрлык белән 31 регион һәм 4 чит ил арасында килешү төзелде. Хезмәттәшлек программалары булдырылды. Министрлык боерыгы нигезендә республиканың барлык муниципаль районнары аерып төбәкләргә беркетелде. Алда әйтелгән килешүләрдә программаларда татар телен саклау һәм үстерүгә юнәлтелгән чаралар төп урын алып тора. 13 елда президентыбыз ярдәме белән ана теле проекты гамәлгә кертелде. Ана теле онлайн мәктәбендә Татарстан һәм Татарстаннан читтә яшәүче һәркем татар телен өйрәнә, татар мәдәнияте, тарихы хакында мәгълүмат туплый ала. Бу системадан Россия Федерациясының 66 төп субъектыннан 3100-дән артык кеше һәм дөньяның 37 илендә яшәүче 400-гә якын кеше файдалана. Чит төбәкләрдә һәм илләрдә яшәүче милләттәшләребез өчен татар телен яш буынга өйрәтү өчен әлеге проект бик яхшы мөмкинлек. Кызганычка каршы, бүгенге көндә теркәлгән укучыларның барысы да әлеге мөмкинлекне тиешле дәрәҗәдә кулланмый. Әйтергә кирәк, министрлык ел саен татар теленнән халыкара олимпиада уздыра һәм ул олимпиадада катнашкан балалар да татар телен әлеге онлайн мәктәп аша үзләштерүләрен белгерткәннәр иде. Хөрмәтле яшьләребез, сезгә инде мөрәҗәгать итәсем килә. Шушы онлайн мәктәп турында мәгълүматны үзегезнең төбәкләрегездә киң җәмәгатьчелеккә җиткерсәгез иде. Иң кирәкле эшләрнең берсе регионнардагы мәктәпләрне дәреслекләр белән тәэмин итү. Быелгы уку елында Россия төбәкләрендә эшләп килгән татар мәктәпләренә 5 миллион сумнан артык, 11 миллионнан артык дәреслек сатып алынды һәм таратылды. Дөрес, бүгенге законнар нигезендә мәктәпләрнең дәреслекләр белән тәэмин итү ул субъект компетенциясендә. Чөнки бүгенге көндә финанс чыгымнар да субъектларга бирелгән. Шуңа карамастан, без киләчәктә дә татар теле һәм әдәбиятыннан туган телдә бастырылган башка укыту мелодик кулланмаларны таратуны күз алдында тотабыз. Дәреслекләр турында сүз алып барганда шуны искәртеп үтәсем килә. Соңгы елларда мәктәпләр өчен федераль дәүләт белем стандартларына нигезләнеп, татар теле һәм әдәбиятыннан яңа укыту методик комплектлар әзерләнде. Әлеге эш юнәлеше нәтиҗәсе буларак, бүгенге көндә 64 дәреслек уңай эксперт бәясе алып, федераль исемлеккә кертелде. 24-е исемлеккә кертелергә әзер. Бу нәрсә дигән сүз? Бу регионнарда шушы дәреслекләр тулы хукукка ия һәм алар мәктәпләргә дә сатып алырга мөмкин дигән сүз бу.
Бүгінгі күнде 10-11 сыныптар үшін де бұл дәрістерді әзірлеу ісі бар. Яшьлеріміздің лайықты алмаш болып өсуінде, тіліміздің мәдениетімізді еш бұңға жеткізуде туған тіл мұғалімдерінің үлесі аят зор. Yıl sayın pedagogik hizmetkarlarının Ağustos kengeşmesi kısalarında Rusya Federasyonu'nun Tatar mektepleri jitekçileri, Tatar tili ham edebiyatı okutuşuları, Tatar avtonomiyaları, Tatar ijtimai uyushmaları jitekçilerinin seminar kengeşmeleri uzdurulur. Bu yılgı seminar kengeşme 21-23 Ağustos günlerinde Kazan'da uzaşar. Seminar içinde Rusya'nın 28 subyektinden 150 delegat katnaşuu kutilur. Семинар кеңесме қысаларында милли мәгариф мәселелеріндегі жеке мәселелерді ортаға салып сөйлесу, алдыңғы инновацион білім ұйымшылары ішшілігі білен танысу, тәжірибе ортақлашу планластырылған. Татар тілі оқушыларының тәжірибе ортақлашуы үшін тағы бір мүхим шараларының бірі туған тіл оқушыларының бүтін Россия мастер-класс бәйгесі тұра. Март айында өткізілген шарада Россия Федерациясының 15 субъектінен 25 оқушы қатынасты. Оқушыларымыздың терең білімді болуы, инновацион технологияларды қолдануы, методик жақтан әзірлікті болуы әлбетте бізді бек қуандырады. Бәйгелерде қатнашу мүмкіндігін давам еттіру мақсатынан республиканың ең әйбәт татар тілі һәм әдебиеті, татар этнокультуралы мәктәпләре, Россия Федерациясының регионнарының якшәмбе мәктәпләре оқушылары қатнашуында иң яхшы татар тілі һәм әдебиеті оқытучысы бүтін Россия конкурсын уздыруны планлаштырабыз. Бу әлбәттә һичшиксез чараның статусын күтәрәчәк. Россия төбәкләрендә 14-нче елдан башлап татар мәгариф көннәре үткәрелә. Әлеге чара кысаларында Татарстанның алдынгы галимнәре, укытучылары төбәкләргә чыгып, укытучыларыбызга методик яктан ярдәм күрсәтәләр, ашык дәресләр, тренинглар уздыралар. Фикер алышулар да уза бу көннәр дәвамында. 16-нче елда без Мордовия Республикасы, Пенза һәм Оренбург өлкәләренә чыгарга планлаштырабыз. Быйылғы оқу жылында 4-нче мәртебе татар тілі һәм әдәбиятынан халықара олимпиада узды. Олимпиаданың дистанцион этабында 12 мыңнан артык студент һәм укытучы катнашты. Апрель айында узган төп этапка 12 чит илдән һәм Россия Федерациясының 24 төбәгеннән 500 егет һәм кызыбыз катнашты. Гран-приға Финляндия университет студенті Наил Бәдіреттин һәм Қазан шәһәрінің 27-нче татар гимназиясы оқушысы Мүбаракши Назиле лайық болды. Быйылғы елда Зиле имтихандарын тапшырып, Қазан федераль университетінің филологиясы, татар филологиясы юнәлеші бойынша оқырға кірді. Оның қиялы да шулайды. 5-нче халықара олимпиадаға октябрь айында старт беріләчәк. Олимпиаданың форматын біз өзгертуге тілейбіз. Келесі елға ол татар тілі һәм әдәбиеті бойынша республика олимпиаданың соңғы этабы болашақ. Аннан тыш Россия субъектларынан татар тілі һәм әдәбиеті белән кызыксынган балаларны уздырып, бунда регионара олимпиада уздырырга планлаштырабыз. Чит илдән килгән укучыларны да заочно гына түгел, ә курдан туры әңгәмә курып сайлап алырга планлаштырабыз. Әлегә кадәр финалга чыгучылар читтән торып кына сайланмайды. Шулай ук региондагы якшәмбе мәктәпләре өчен дә аерым номинация булдырылачак. Финал өрешендә катнашкан укучылар саны да артачак. Мең укучыны чакырырга планлаштырабыз. Масштаблы итеп Илхам Россия яш әдипләр бәйгесе Татарстан Республикасы Язучылар Берлеге, соңынан Казан Федераль Университеты белән берлектә үткәрелә, аның масштабы елдан ел киңәя. Әлеге бәйгедә узган елны 2800-дән артык эш кабул ителде, кызыксыну шактый күп. Әлеге бәйгегә без 14 субъекттан эшләрне дә кабул иттек, Россиягә дә тарала бу бәйге. Без ижад дөньясына тәүге ныклы адымнарын атлаган яшьләргә киләчәктә зур өмидләр баглыйбыз. Алар чыннан да кыю, каләмле журналистлар, галимнәр, язучылар булып китә дип ышанабыз. Тагын бер әһәмиятле эшкә тукталасым килә. Министрлык тарафыннан елда тел аланнары оештырыла, лагерьлар. Әгәр без быелгы көндә 1700 укучыны шушы аланнарга чакырып, телдә өйрәтсәк, мәдәниятебезне җиткергән булсак, киләсе елдан аның санын бермә-бер арттырабыз. Бу лагерьлар Болгар, Кырлай, Октаныш, Биектау районнарында уза. Сезне дә татар яшьләренә мин үтлим, төбәкләрегездәге балаларны чакырыгыз, актив катнашсыннар.
Татарстаннан чыкты яшәүче төбәкләр, яшәүче милләттәшләребез өчен тагын әһәмиятле проектларның берсе ул ТНВ планета каналында трансляцияләнә торган тапшырулар. Бу тапшыруларда дәүләт программасы кысаларында әзерләнә, аларның кайберләрен генә атап үтим. 1001 җавап, әдәби хәзинә, без тарихта эзлибез. Поемный учим татарский, переведи, учим родной язык, где писан мэнген топшру вас, золотым кузяты барасыздыр. Быел Тукайның 130 елларына бағышланган Тукай урамында деген яңа топшру шыға шақан болман яңа топшрулар тезе бада ішленіп, сізге дә мүмкінлік туашақ, олардың кузяты барыға тілебізінен ондан да өзләштірге. Россия регионлардағы сілетте татар ешлерін юға ұрқу ертларына қабыл өту бойынша да Мәғариф министрлігі һәм бүтін дөнья татар конгрессы милли ұйышмалар югары оқу йортлары белән актив эш алып бара. Быел да татар конгрессы шактый актив эшчәнлекне җәелдерде. Шәхсән 100 оқучы студент белән турыдан-туры эш алып барылды. Аларга конкрет тәкъдим ителде вузлар һәм специалистлар. Әлбәттә, монда проблема бар. Әдәттә безнең төбәктән килүчеләр юрист, икътисадчы кебек популяр белгечләрне сайлый. Без инде теләр идек татар әдәбияты, мәдәнияте белән бәйле белгечләр күбрәк сайланса, безгә ул белгечләр кирәк. Югарыда сөйләгәннәрдән күренгәнчә, татар телен, мәдәниятен саклауга үстерүгә юнәлдерелгән кызыклы проектларыбыз шактый. Аларны мөмкин кадәр нәтиҗәле тормышка ашыру өчен хөрмәтле яшьләребез сезнең актив катнашуыгыз да сорашлыктан сезнең һәммәгезгә дә уртак эшчәнлеккә чакырам һәммәгезне һәм хезмәттәшлегебез нәтиҗәле булыр дип ышанам. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт.